Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Түбән Камада жылыту сезоны тәмамлана. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә тагын нинди мәсьәләләр каралды? Онкология үзәгенә баш табиб билгеләнде. Бу вазифаны Александр Андреев башкарачак. Білімнәрін сынап қарадылар. Меңләгән Түбән Камала тоталь диктант акциясына кушылды. Кеше жирекле авылы кунаклар кабул итте. Керәшеннәр Олы көн бәйрәмен зурлап каршы алды. Вафат булганнарны искә алу көне. Радоницада шәһәр зиратына җәмәгать транспорты хәрәкәте оештырылачак. Бакчаларга автобуслар кайчан йөри башлый. Түбән Камада жылыту сезоны тәмамлану вакыты билгеле. Мошенниклардан саклануның нәтиҗәле сулы. Әлеге һәм башка темалар турында бүген шәһәр җитәкчеләренең эшлекле киңәшмәсендә фикер алыштылар. Тулырак алдагы материалда. Түбән Камада жылыту сезонын 27 апрельдә төгәлләү планлаштырыла. Ул этаплап башкарыла. Башта күп фатирлы йортларда, аннары социаль учреждениеләрдә. Тагын бер мөһим тема – дача массивларына автобуслар расписаниесе. С 25 апреля по 11 октября 2026 года. 25 апрельдән 11 октябрга кадәр 16 маршрут буенча хәрәкәт оештырыла. 13 автовокзалдан китә, берсе 22 микрорайон тукталышыннан, Кама аланыннан 2, 22 автобус линияга чыга. Барлык категориялар өчен ташламалы йөрү саклана. Киләсе чыгыш күп функциялы үзәк эшчәнлегенә багышлана. Соңгы 3 айда 120 меңнән артык мөрәҗәгать кабул ителгән. Эчтәлекләре төрле. Актуальным инструментом защиты граждан от мошеннических действий для наших граждан. Мошенниклардан саклану өчен халыкка төрле хезмәтләр күрсәтәбез. Мәсәлән, кредит бирүгә тыю, механизмны тоташтыру өчен үзеңнең кредит тарихына дәүләт хезмәтләре порталы яки күп функциялы үзәк аркылы гариза тапшырырга кирәк. Киңәшмәдә шулай ук буллингка каршы программа тәкъдим ителде. Түбән Камада әлеге юнәлеш буенча колачлы эш алып барыла. Узган атнада зур форум узды. Хәзер иң мөһиме балаларның җәйге ялын оештыру, яшүсмерләрне эшкә урнаштыру мәсьәләсенә игътибарны күчәйтү, дип билгеләп үтте Түбән Кама муниципаль районы башлыгы урынбасары. Гөлия Нигъмәтуллина, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә күтәрелгән тагын бер мөһим тема язгы ташу. Түбән Кама тулы әзерлектә дип белдерде гадәттән тыш хәлләр идарәсе җитәкчесе Виталий Бычкарев. Аның әйтүенчә, су басуга каршы барлык чаралар расланган план нигезендә башкарыла. Шуларның берсе елгалар һәм күлләрнең су дәрәҗәсен контрольдә тоту, мониторинг, тәүлек әйләнәсе алып барыла. Түбән Кама районында су басу зонасына 4 торак пункт керә. Кармалы, Пробуждение, Дмитриевка, Илинка. Коенлы авыл җирлегендә урнашкан Березовая Грива аерым контрольдә. Түбән Каманың онкология үзәгенә баш табиб билгеләнде. Бу вазифаны Александр Андреев башкарачак. Бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә район башлыгы урынбасары Александр Умников хәбәр итте. Александр Андреев яшь, әмма тәҗрибәле белгеч, тумышы белән Удмуртиядән Ижау дәүләт медицина академиясын тәмамлаган. Түбән Кама үзәк район хастаханәсендә онколог табибтан алып поликлиника хезмәте җитәкчесенә кадәр хезмәт юлы үткән. Меңләгән Түбән Камала тоталь диктант халыкара акциясына кушылды. Аны нинди билгегә язу мөһим түгел. Чара рус теленнән белемеңне сынап карау өчен менә дигән мөмкинлек ди катнашучылар. Быел 63 мәйданчык оештырылды. Үз белемен олылар да, балалар да тикшерә алды. Диктантның авторы рус әдәбияты галиме һәм язучы Алексей Варламов. Язма эш нәтиҗәләре 20-25 апрельдән соң билгеле булачак. Аны тоталь диктантның рәсми сайтына кереп шәхси кабинет аша белергә мөмкин. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Православие холқы Пасха бейрамын белгілеп өтті. Кірешінлер оны ұлы күн деп атый. Ол Иисус Христосның үлгеннен соң яңадан тірілу хөрмәтенә уздырыла. Быел күңел ачу чаралары кеше җирекле авылында оештырыла. Бәйрәмне барлык гырыф-гадәтләргә туры китереп үткәрәләр. Иң матур мизгелләрне бергәләп карыйк. Озын көйләр, токмаклар, артистлар бәйрәм кәефе тудыралар. Бүген зур вакыйга, керәшеннәр олы көнне каршылыйлар. Аның үстесе, тарихы, тәртибе бар. Буыннан буынга күчә торган рухи тәҗрибә һәм йолалар вакыт узу белән әһәмиятен югалтмыйлар. Киресенчә, кыйммәте арта гына. Biz onu sabıydan birle indi beyram itib üstek. Kükey jiyip, kükey taratıp onlara özürek üskenden soң. Hazır bunuklarımız kükey jiya. Onlarını kütüp alabız. Әлі де болса, жүрейбіз шушы бәйрәмні хөрмәт итеп, клубта өзібіз ұйыштырабыз, уйыннар бәйрәмімізні зурлап үткәрәбіз, жүрейбіз ширкәуімізге. Бәйрәм итү чаралары кеше җирекле авылында уза, мәдәният йорты ишек алды, кунакчыл йортны хәтерләтә. Балалар да, оныклар да мавыктыргыч уеннарда катнашалар. Йомырка тәгәрәтү, кашык тотып йөгерү капкалы. Кунаклар өчен концерт оештырыла. Моннан тыш мастер-класслар, уеннар, беркем дә бүләксез калмый. Пасханың төп бизәге – буялган йомыркалар. Олы көн төрле милләт вәкилләрен берләштерә. Күпләр аны дуслык бәйрәме дип атый. Әлеге чараны матур гадәт буенча Керәшен җәмгыяте оештыра. Гөлия Нигъмәтуллина, Вера Моратова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. 21 апрель көне православие динен тотучылар Радоницам вафат булган якыннарны искә алу көнен билгеләп үтәчәк. Бу көне шәһәр зиратына җәмәгать транспорты хәрәкәте оештырылачак. Автобуслар автовокзалдан иртәнге 7-дән көндезге сәгать 3-кә кадәр йөриячәк. Юл бәясе шәһәр тарифы дәрәҗәсендә билгеләнгән 46 сум. Шулай ук бердәм социаль юл йөрү билеты гамәлдә. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү максатларында зират территориясенә шәхси транспорт көрү шикләнәчәк. Бар тик сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән затларга гына көрү рөхсәт ителә. Раслаучы документ күрсәтелгән очракта. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.